Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar. İzgi Ramazan ayında sizi tağım bir kat selamlağımız bilen biz bir kuşatbız. Dünyaya sivili bir yaşayan millettaşları biz için kişkine güne bir kuperi bulup durgan, onların yaşayışını yaptırtkan tapşırığımızını başlayıbız. Siz Tatarlar programısın qarıysız. Bugün bizim programımızda. Софияда яшәүче бөек шәхесләребезнең нәсел дәвамчылары белән очрашу. Бабушка была племянницей известного татарского революционера и считающегося первым пролетарским писателем Гафура Кулахметова. Төмән өлкәсендә балалар өчен җәйгә татар лагере эшли башлады. Иң беренче максат итеп куябыз балаларны, ничек кенә булса да, төрле хәрәкәтләр, төрле методикалар, төрле уеннар аша туган телебезгә татар теленә Стамбул шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез дә ел саен Татарстан Республикасы вәкаләтле вәкиллеге, Татарстан Республикасы сәүдә йорты һәм Идел Урал татар оешмасы белән бергә оештырылган ифтар ашы. Һәм инде бу шараны без сезнең белән бүген бергә күзәтеп алабыз. Тостубадагы милли рухлы Бикиевлар гаиләсе. Илдус белән 33 елны гомер итәбез. Безнең гаилә эшмәкәрләр семьясы. Тапшыруыбыз ахырында татар авыллары язмышы хакында тарихи кадр сахифасы. Милләттәшләребез дөнья буйлап сибелгән. Без алар янына сәяхәтләр кылып, булдыра алганча яшәешләрен яктыртабыз. Бүген Болгарияда гомер итүче татарлар белән очраштырырбыз. Башка мөхиттә яшәп, үз изләрен югалтмаган, төрле милли чараларда очрашып, татар рухын күтәрүче милләттәшләребез тапшыруыбыз үзәгендә. Татарлар төрле дибез. Бу аңлашыла да, чөнки алар төрле мөхиттә, төрле тәрбия алган. Тик менә һәр вакыт без нинди дә булса милли шараны яктыртырга барганда, үзгә очрашуларга тап булабыз. Яңа ачышлар ясыйбыз. Ниндидер кадерле бер мизгелне гомерлеккә саклыйбыз. Таныш булыгыз. Екатерина Шәрипова. Казахстанның Алма-Ата шәһәрендә туган, узак еллар Казахстан телевидениесендә мөхәррир булып хезмәт иткән. Инде берничә ел Софияда яши. Ул бөек татар шәхесләре нәселе дәвамчысы. Шарипова я по бабушке не стала менять фамилию. А бабушка Гайша Шарипова была довольно известной писательницей и переводчицей с татарского на русский. И бабушка была племянницей известного татарского революционера и считающегося первым пролетарским писателем Гафура Кулахметова. Гафур Кул Әхмәтов язучы драматург буларак, ике фикер һәм яш гомер драмалары белән данлыклы. Аның бу ике әсәре дә әдәби иҗатта яңа бер юнәлеш ярган. Несколько лет назад мы с мужем поехали в Казань специально, ну, во-первых, в Казань как место рождения бабушки с дедушкой. И чтобы посмотреть вот на эту улицу, как оказалось, что в Казани есть улица имени Гафура Кулахметова, и уж не сфотографироваться на фоне этой улицы, да, обязательно нужно было. Менә ул башкалабыз Казандагы язучы, драматург, кыскасы бөек шәхесебез Гафур Кулахметов урамы. Ә менә бу 17-нче йортта ул 1902-12 елларда гомер итә. Билгеле инде, ул вакытта агач йортта. Бабушка в свое время написала книжку, вот такую книжку «Семья Гафура». Это, к сожалению, издание такое самое первое. Бабушка была очень недовольна, говорила, похоже на какой-то шпионский роман. Значит, такая обложка. И потом мы ее, эту книжку переиздали, она была потолще, и у нее такая была уже спокойная обложка. И вот в этой книжке бабушка пишет, как вот, семья Гафура, как он, ну, как они жили там. Тут там очень такой, между прочим, широкий обзор жизни до революционной, начала революционных. Интересная книжка, на самом деле, она была даже рекомендована для школьников. Бер караганда менә мондый милләттәшләребезгә без рәхмәтле. Безне үткәннәргә кайтарып, тагын бер кат татар халкының шәхесләрен барларга ярдәм иткәннәре өчен.
Екатерина Шарипованың әбесе Ғайша Әбділхамид қызы Шарипова 1936 жылдан 1969 жылға соңғы күндеріне қадар Алматы шәһәрінде яши. И с нами вместе еще в Алмате жила ее тетя, сестра вот Гафура, такая Софья Юнусовна. Он был, значит, Гафур Юнус, отец у нее был Юнус, она была Софья Юнусовна. У нас висели две очень большие фотографии в хороших-хороших рамках. Бабушкин отец и бабушкина мама, вот Шамси. Ну, помню, да, в такой в татарской шапочке обычно фотографировались, да, в национальной одежде. И отец такой, тоже такая вот одежда. И вот фотографию Гафура тоже я видела в интернете. Да, эта фотография тоже у нас висела. Не қызғаныш, Екатерина татар тілін білмей. Белгілі оның өз себеплері бар. Мама у меня говорила по-татарски, тетя моя еще жива, она живет в Екатеринбурге, она уже ей далеко за 80, но она совсем недавно перестала работать, она работала редактором одного профильного издательства всю жизнь на одном месте, она очень образованный, грамотный человек. Я ее спрашивала, почему меня не учили татарскому языку. Ну вот как она мне попыталась объяснить, что вот в то время, когда я росла, было очень сложное время. И научили, очень жалею до сих пор. Жалею, что так вот не выучила. Хотя раньше в паспорте я писалась татарка. Нужно было писать в национальности. Я писалась татарка, поскольку я вроде Шарипова. Единственное, что я смогла сделать для бабушки, это вот эту фамилию. У меня два сына, и один из них старше носит мою фамилию, и у него есть, поскольку кроме дочери у него есть и сын тоже Шарипов. Так что еще немножечко эта фамилия просуществует. Әйе, біз көп вақыт татар тілін ұнатқан милләттәшләребізге башқа шарап қарайбыз. Әмін әбу шырақта көңіл мүшкерді. Екатерина өзін татарының зиялы нәсіл дауамшысы икәнін білә, һәм аны ғұрур тұта. Тағын да дауамлы болуы үшін янып яши. Лейсана Садыридзинова, Ленара Кутеева, София Шахаря, Болгария. Жай ойлары біздің нарасыларымыздың күтіп алған вақыты. Оларының ялын дұрыс етіп ұйыштыру белгілі ата-аналардан тұра. Түмен шәһәрінің этнос үзәгіндегі этно-мәдәни компонентлы татар балалары лагері жайының бірінші күнінен үк ішілі башлаған. Дұрысында барлығы 30 балағына ял етешек. Этнос үзәгіндегі бұл лагер татар тілі һәм мәдәниеті үнәлішінде бірден бір. Оның ішшенлігі хақында өз хәбәршілеріміз видео язмасында. Түмен шәһәрінің балалар мәдәниет үзәгінде этнос үзәгінде мына быйыл 8-нче тапқыр татар балаларына біз лагерь ұйыштырабыз. Бұл міне мектептерде ұзатырған лагерьге ұқшаған лагерь. Июнь айында бізге этносқа 30 бала жиылды. Біз оларына 2 группаға бөлешекпіз. Бұл саф татар балалары, татар ғойлелерінен келген балалар. Жей суық болса да, ең мүхіме көңілдерді қияш балқай. 8-нші сменіні татар тіліндегі тамашыдан башлап жіберділер. Бағаларыны да туған тілігізге нәқ мұна ойынлар оша үйретірген ниетілер. Ол татар лагері болғаш, ең бірінші мақсат етіп қоябыз бағаларыны, нешік кіне болса да, түрлі харекетлер, түрлі методикалар, түрлі ойынлар оша туған тілігізге татар тіліне үйретірге, татар сөзлерін көбірек ұтып қалсынлар деп, мен шындай мақсат қоябыз. Тілден ғана түгіл, олар мен жер оша тілге де үйренешекләр, бию оша да татар биюлерінде үйренешекләр, татар жырларында жырлаяшақлар, жырлағанда да сөзлерін ұтып қалашақлар, татар ойынларында ойнаяшақлар. Ойнаған вақытта біздің сөзлі татар ойынлары шоқтай көбейме, халық ойынларында біз оларға беріп кетешек, біз хәм ойнағанда балалар сөзлерін де ұтып қалалар. Милли ойыннар, бизәкләр, декоратив ғамәли сәнәғәт, татар жырлары. Балаларына шушы хәзине белән таныштырачаклар. Күбісі әлегә татар тілендә сөйләшми. Мне здесь понравилось, потому что здесь преподают татарский язык. В школе я не изучаю татарский язык, потому что там никто, ну, не может изучать, обучать. А этот лагерь я выбираю, потому что тут можно изучать его. Я уже здесь второй раз. Я в прошлом году здесь была. В этом лагере были две мои сестры, они ходили сюда несколько лет.
теперь хожу я. Здесь можно шить, заниматься всякими подделками. И здесь изучаю татарский язык, родной мой язык. Дрестенде туған тіліні үйренерге мүмкінлігі болмаған балалар үшін этнос лагері міне деген. Түрлі шаралар оша бой мәдениетіміздің дәсіндірелер. Нәфисә Тус Мөхәммәтова татар иҗтимагый тормышында актив катнашучы. Ике ныкны да туган телгә өйрәтү ай-хай җиңел түгел ди ул. Балалар бакчасында да, мәктәптә дә русча сөйләшәләр бит. Татарча аңласалар да белмиләр. Инде без хәзер үзебезгә сүз бирдек. Йөртергә. Менә сентябрь аеннан ике ныгымны йөртәм. Қалғаннары йөрибез дисәләр, 10 ныгыбыз бар, аларны да йөртәбез. Этнос лагерінің лагергетлеушілер саны бик зор дейтекшісі Гүлнара Садыкова. Тек смена не бары 30 балаға есепленген шол. Хотелось бы, конечно, чтобы больше детей было в лагере. Вы сегодня видели, да, какой настрой детей, как мероприятие хорошо, открытие прошло. Но вместить в этот центр, он очень маленький, больше детей мы не можем, поэтому их 30 всего. Балалар лагерда 3 атна болашақ. Дәулет ярдәме белән юлламаның бәясе 1300 сум. Татар телен алға таба да өйрәнергә теләүчеләр сентябрь аенда дәвам итә алачак. Алла бирса, лагерыбыз исән-сау гына әйбәт, барыбыз бергә тату исән-сау тапшырырбыз дип уйлыйбыз. Ләйсин Вайфина, Софья Хайруллина, Татарлар, Төмән. Хөрмәтле милләттәшләр, сез халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче яртысында. Стамбул шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез дә ел саен Татарстан Республикасы вәкаләтле вәкиллеге Татарстан Республикасы Сәүдә йорты һәм Идел Урал татар оешмасы белән бергә оештырылган ифтар ашы. Һәм инде бу шараны без сезнең белән бүген бергә күзәтеп алабыз. Тостубадагы милли рухлы Бикиевләр гаиләсе. Илтес белән 33 ел на гомретәбез. Безнең гаилә эшмәкәрләр семьясы. Тапшыруыбыз ахырында татар авыллары язмышы хакында тарихи кадр сәхифәсе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Мөхтәрәм дин кардәшләребез, мөхтәрәм милләттәшләр. Ел саен изге Рамазан аенда мөселманнар дөньяның төрле почмакларында ризыклардан читтә торып, кичкә таба ифтар ашларын бергә ашарга тырышалар. Һәм инде бу гореф-гадәт исламның канунларының берсе булып саналып тора. Стамбул шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез дә бу гореф-гадәттән ерак тормыйлар. Ел саен Татарстан Республикасы вәкаләтле вәкиллеге Татарстан Республикасы Сәүдә йорты һәм Идел Урал татар оешмасы белән бергә оештырылган ифтар ашы гореф-гадәте безгә бер шара булып тора. Һәм инде бу шараны без сезнең белән бүген бергә күзәтеп алабыз. Ел саен монда үткәрелгән изге Рамазан аенда ифтар ашларына без беренчедән монда яшәгән татарларыбызны татарларыбыз өчен оештырабыз. Вәкаләтле вәкилебез Айрат әфәндегә Таулин бу шараның әһәмиятенә тукталып калды. Соңгы елларны Татарстанда эшләүче эшмәкәрләр дә актив буларак катнашалар безнең ифтарларыбызга. Һәм Истанбул мэриясының вәкилләре, Истанбул культур ашы организациясы оешмасының вәкилләре һәм башкалар да монда яшәүче бөтен эшләүче бергә эшләүче оешмаларны да чакырабыз. Аллаһа шөкер, яш буын үсеп килгәндә буларны күреп кала. Аларның бәйеннәрендә бер урында урын ала. Бу безнең өчен бәхетлек. Без шуның өчен тырышабыз. Ата бабая олан вефа борҗыбызны шулай гына ясап куябыз. Зур эшне башкарып чыкканнан соң Идел Урал татар милли оешмасы рәисе Гүлтан ханым Ураллы динебезнең тарихыбызның кирәклеге һәм бер урында олыларның да кичкенә балаларның да туплануында зур хикмәт булуын әйтеп китте. Сабан туйымызда булачак, Аллаһ насип итсә, 1 июльдә
Gençler, örf adetlerinizi, dilinizi, dininizi saklarga tiyişbiz. Bunu bizim de, Türkiye'de Tatar milletinin nindi güçlü, nindi bay hazinesi bulganını, kültürü, medeniyeti, anı kürsetirge her vakit tırışamız. Шулай тер безнең милләтебез яши, үз тарихын, үз телен һәм үз гырф-гадәтләрен алдагы буыннарга да җиткерергә тырыша. Ресур Нафиков, Касим Нурдинов, Татарлар, Төркия, Стамбул. Казахстан шигендә урнашкан Соль-Илецк шәһәрен икенче төрле Тыз Түбә дип тә йөртәләр. Татарлар Тыз Түбә районында сан буенча 3-нче урында. Соңгы җан исәп нәтиҗәләренә караганда Руслар 56, казаклар 26% тәшкил итсә, татарлар 9%. Тыз Түбә зур түгел, шуңа да шәһәр эш урыннары белән мактана алмый. Еш кына эшмәкәрлектә гаиләләре белән бергә эшләүчеләрне күзәтергә мөмкин. Татар тормышын җанландыруда үз өлешен кертүче, матди ярдәм күрсәтүче шундый гаиләләрнең берсе Бикеевләр. Алар белән Фирүзә Абсәләмова очрашып кайтты. Квадроцикл, снегоход, шомга. Барсында үз итүче, спортны яратучы эшмәкәр Елена Бикеева. Илдус белән 33 ел мы гомер итәбез. Безнең гаилә эшмәкәрләр семьясы. Үзебезнең ресторан, ашханабыз бар, кунакханабыз. И менә бу Иләк ялгысында йортыбызына бар, менә шунда кешеләрне экскурсиягә алып киләләр. Улар бездә институт бетерделәр. Но ше кешене эшкә алырга, кешегә акча түләп, алар еще ничек эшлиләр. Үз балаларыбызга эш була инде. Безгә бик алар ярдәм бирәләр. Милләттәшләребез эшкуарлыкка гаиләләре белән алына. Илдус, Лена уллары белән идә дә, эштә дә бергә. Табында татар халык ашлары. Безнең өлкән малайыбыз Равил, икенче малайыбыз Тимурхан. Алар икесе дә уже никахлаштылар. Ике киленебез бар, ике оныгыбыз, и бер ынышыгыбыз бар. Оныкларыбызга 14 яш, 2 яш, и ынышыгыбызга 4 ай гына. Елена Бикеева Тыз Түбә шәһәренең Аккалфак оешма рәисе дә. Аккалфак берләшмәсе татар халык бәйрәмнәрен, йолаларын җанландыруны, телне саклануны күз уңында тота. Татар халык ашлары буенча мастер-класслар үткәрәләр. Дуслык исемле татар вокаль ансамбленә йөриләр. Тыз Түбә әбиләрен берләштергән Әбекәй Матрукай конкурсында оештыралар. Башлап мин үзем үрнәк күрсәтергә булдым, ди ханым. Тырышлык һәм уңганлык нәтиҗәсе. Әбекәй Матрукай бәйгесендә җиңүче дип Елена Бикеева таныла. Ураза тотам, менә 2-3 ел кыен бик эссе көннәрдә, ну, уже 8 ел тотам, ана шуңа күрә миңа намаз укыйм. Да, намаз укыйм уже 8 ел. Биш намазын көненә укып торам. Безнең мәчеткә, Тыз Түбәнең мәчетенә 3 ел суббота-воскресеньдә йөрдем, менә укыдым арабский намаз укырга. Уңган булганлыклары да кул эшләреннән күренә. Бикеевларның максатлары бер. Тыз Күленә бөтен Россиядән җыелган татарларны милли ашлар белән сыйлау. Әлеге урын гади түгел. Ул ачык һавадагы музейне хәтерләтә. Тыз Түбә җир астының көньягы. Рәсми чыганакларга караганда, беренче тыз промыслы эшчәнлеге 17-нче гасырда ук билгеле була. Бу экспонатлар да түбәнгә таба төшүче шахтёрларның әсбапларын сурәтли. Илдус Бикеев ышана, һәрбер искәйбер ул тарихны чагылдыручы кешеләрнең тормыш һәм язмыш өлеше. Нәкъ алар тормыштан киткән кызыклы әйберләрне барысын җыярга итәрә дә инде. Мәсәлән, инкылапка кадәр Францияда эшләнгән һәм авырлыгы тоннадан артык булган тегермән ташын ул Леньевка исемле татар авылыннан алып кайта. Инкылапка кадәр бу җирлектә тегермәннәр була, ә алар гипстан торган тау өстендә тезелә. Бөек Ватан сугышы елларында госпитальләр өчен гипс та чыгаралар. Еллар үтү белән тау чүплеккә әйләнә. 2002 елда взял эту свалку, вычистил, ну, с разрешения администрации, соответственно. Вычистил, построил комплекс. 15 елдан соң чүплекне танып та булмый. Тимерченең эш урынын, хезмәт коралларын күрү дә могҗизага әйләнде. Бу бүлмәдә аларны күзаллау гына түгел, чын мәгънәдә эшләп карау мөмкинлеге дә туа.
Шиттерек узган ғасыр башында яшаушы тыстыба халқына хас йорт, бүлмә көрінеше. Кіру білән ұқ өзіңіне үшін музейді кібі хис етесің. Тігірмен йортындағы музей экспонатлары түрлілігі біләңіне түгіл, ә үшіләнген ғасырлары білән дайырылы. Хужалар барған хәр жерді тарихи экспонатларыны көрә білі, һәм олар шулай сақланып қала, ә музей байы. Бекейфлар ғайләсінің тарихны сақлауда хызмәті зор. Татар ғайләсі өз паркында болдыра. Жиңу күнінде үзіншәлекле итіп соғыш ветеранларын қытлау, сабантуй, милли бәйрәмнәр, фестивальләр. Нинди генә чара булмасын, оларны үткәрүдә Бекейфларның ярдәме сизелә. Планнары күп. Милләттәшләребезгә гореф-гадәтләребезне саклауга юнәлгән эшләрендә уңышлар гына телисе кала. Оренбург өлкәсенең Тыстыба шәһәреннән Фирүзә Абсәләмова, татарлар. Тарихи кадр сәхифәсенең үткән чыгарылышында без Куйбышев су саклагычы төзелеше аркасында Татарстан Республикасының Лайыш районындагы юкка чыккан татар авыллары хакында сөйли башлаган идек. Бүген дәвам итәбез. Куйбышев су саклагычы астында калган татар Агайбашы авылы тарихы Казан ханлыгы чорыннан башлана. Ике ир туган балыкка мул булган Миша елгасы буена төпләнеп, бу авылга нигез сала. Монда яшәргә килгән халык бу җирләр кемнеке дип сорый торган булган. Кеше ир туган бөтенесенә дә монда Агай баш хуҗа дип җавап биргән. Шуңа да авыл Агай баш исемен йөртә башлаган. Мысы авылы тарихы 17-нче гасырда башлана. Чулман елгасы борылышындагы тау борынында русча әйткәндә Нагорны мыси урнашкан була. Исеме җисеменә туры килеп тора дисәк тә була. Монда суламыйча су астында озак тора алучы кешеләр яшәгән. 1860-нче елда һөнәри уку йорты да ачыла. Татар сарылысы авылының исеме Сары Алан дигән сүзләрдән килеп чыккан. Бу авылга нигезне 17-нче гасырда чувашлар салган дигән мәгълүматлар бар. Таниева татарча Тани авылы дип аталган. Кайбер чыганакларга таянсак, авыл әле 1552-нче елга Казанны алынганчыга кадәр барлыкка килгән һәм Пугачев күтәрелеше вакытында тармар ителгән. Бу мәгълүматларны тарихчылар әлеге җирләрдә казу эшләре барышында табылган әйберләр һәм кеше сөякләренә таянып бирәләр. Русча Тарташиха дип аталган татар авылы Караташ дигән сүздән килеп чыккан. Элек ул Титеево авыл җирлегенә кергән. 20-нче гасырның 50-нче елларында монда поташ заводы булган. Поташ ул селте үзлекләре булган катырак матдә. Мансур авылы атамасының килеп чыгышы да бик кызыклы. Элек бу җирләрдә юлбасарлар, талаучылар, русча әйткәндә разбойниклар күп яшәгән. Аларның атаманы Мансур исемле булган. Шуннан соң бу җирләргә күпләп балыкчылар килгән. Ә авылның исеме шулай Мансур атлы булып калган. Әлеге татар авыллары югалса да, заманында анда яшәгән кешеләр һәм аларның нәсел дәвамчылары яши. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Тамырларда яшәү чыганагы, киссәләр дә үлми чыдамнары. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын, исән-имин булыгыз.